Эфирде яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, исәнмесез. Трамвайда йөрү өчен проезд бәясе арта. Кыйммәтләнү нәрсә белән бәйле һәм сәбәбен иде Лилия Гатина ачыклады. Балалар мәйданчыгы балалар өчен түгел, ул сәламәтлек өчен куркыныч. Әлеге зар белән безнең Кайнар элемтәгә шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Зәп бистәсенә Ләйсән Ханова чыкты. Кагаз паспортларның вакыты шикле. Берничә елдан Россиядә электрон паспортлар гамәлгә керәчәк. Шәһәрдәшләр бу хакта нәрсә уйлый? Шолода трамвайда йөрү бәясе арта, бу проездной, ягъни айлык йөрү картасына кагыла. Шәһәрдәшләргә 300 сумга артыграк бәя түләргә туры киләчәк. Мондый карар Татарстан Республикасы тарифлар буенча дәүләт комитеты тарафыннан кабул ителде. Үзгәреш кайчан гамәлгә керер, Лилия Гатина дәвам итә. Кагыйдә буларак тарифлар елга бер тапкыр карала. Әйтик, 2016 елның февраленә кадәр юл йөрү бәясе 720 сум булса, 2017 елның кышында 900 сумны тәшкил иткән. Агымдагы елның 28 июленнән юл бәясе 30%-ка артачак, ягъни шәһәрдәшләргә айлык проездной бәясе 1200 сумга төшәчәк. Юк, мин эшләмим хәзер. Шуңа күрә мин трамвайда бик күп йөрмим, но бар эшләгән кешегә бик кыйбат ул. Мин бакчаларга йөрим. Менә май аеннан алып, ноябрьгә чаклы проездной алам, а калганнары бер кайда йөрмим и алмыймын. Проездной белән пассажирлар трамвайда ай дәвамында шикләнмәгән санда йөрергә мөмкин, әмма билет бәясе әлегә элеккегечә кала. Вышло новое постановление Государственного комитета по тарифам Республики Татарстан, в котором звучит, что при приобретении в салоне транспортного средства билета стоимость 22 рубля, она так и остается. Соответственно, уже проездной билет, из учета, что 60 поездок по 20 рублей, соответственно, 1200 рублей стоимость уже будет проездного билета длительного пользования, то есть на месяц. Электротранспорт компаниясында аңлатуларынча билет бәясе бер елга кабул ителгән, шуңа күрә быел тариф үзгәргә тиеш түгел. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Балалар мәйданчыгы яңартуны көтә, ул инде тузган хәлдә. Шундый зор белән Чаллытованың Кайнар элемтә телефонына Зәп бистәсендә яшәүче шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Мәйданчык 15:8 һәм 15:16 йортлары арасында урнашкан. Хезмәт күрсәтүче оешма безне ишетергә теләми. Проблема озак еллар инде хәл ителми ди алар. Урынга Ләйсән Ханова чыкты. Отынгычлар шыгырдый, анысына гына түзәр идек, алары тузган булмаса. Зәп бистәсендә яшәүчеләр шулай ди. 15:8 һәм 15:16 йортлары арасында урнашкан балалар мәйданчыгы яңартуны күптән көтә ди алар. Вот за 9 лет я ничего не обновлялась. Только красят вот это все старое и все. Вот я мужа попросила, чтобы вот эта вот качели не скрипела. Он посмотрел и сказал, что она уже сломанная. Зарларын йортка хезмәт күрсәтүче оешмага бер генә әйтмәгәннәр, тик файдасы юк, җыелышлар да булды, нәтиҗәсен генә күрмәдек ди шәһәрдәшләр. Элементлар искерде, аларны алыштырырга вакыт. Тик һаман проблеманы хәл итәргә теләмиләр. Атынгычлар иске, бәләкәй балалар өчен берни каралмаган. Шәһәрдәшләр менә бу өстәлне дә бирдән күчерү яклы, чөнки аларның сүзләренә караганда биргә еш кына исерткеч эчемлекләр кулланучылар җыела, һәм бу хәл гадәттә балалар күз алдында була. Без урынга Жилком сервис идарә итү компаниясе вәкилен дә чакырдык. Александр Шуралев билгеләп үткәнчә, шәһәрдәшләр агымдагы ремонт өчен җыелган сумманы нинди максатта тотарга икән үзләре дә сайлый ала. 15:8 һәм 15:16 йортларында гомуми җыелышлар булган. Подъездларга ремонт кирәк дигән фикергә килгәннәр. Ә инде территорияны төзекләндерүнең берничә юлы бар ди Александр Шуралев. В том числе это взаимодействие с ТОС, которому мы непременно будем рекомендовать обратить внимание в случае победы. Довольно много конкурсов, как вы знаете, проходит, и ТОСы в них участвуют. В случае победы мы будем рекомендовать обратить внимание на эту территорию в части ее благоустройства. Ну и насколько нам удалось выяснить, в 2021 году данная территория находится в плане благоустройства по республиканским, федеральным, городским программам. Проблеманы хәл итү өчен шәһәрдәшләргә турыдан-туры идарә итү компаниясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Моңа кадәр алар подряд оешмасына зарланган. Белгечләрнең сүзләре кәгазьдә генә калды ди алар. Мәйданчыкны вәгъдә ителгән 2021 елга кадәр яңартуны көтәләр. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
2020 елның октябрында халық сонын алу үткәрелешек. 2010 елда үткен исәп буенча Россиядә 143 миллионга якын кеше яши. Татарстан халкының саны 3 миллион 786 меңнән артык. Халық санын алу 10 елга бер мәртәбә үткәрелә. Ул гомуми саннан тыш Россиядә яшәүчеләрнең милләтен һәм телен, белем һәм тормыш дәрәҗәсен билгели. 2010 елда Чаллыда 513 мең 200 кеше исәпкә алынган. Чаллы зур бер төзелеш мәйданы КАМАЗның 50 еллыгы уңайыннан объектлар төзелеше дәвам итә. Бу программа кысаларында 30-нчы комплекста бассейн, 2 быз сарае сафка басарга тиеш. Аларның берсе Мәләкәс аръягында 39-нчы мәктәп янында, икенчесе Җиңүнең 40 еллыгы урамында, 52-нче комплекс каршында булачак. БСМП янында онкология үзәге дә КАМАЗның 50 еллыгы уңайыннан төзелүче объектлар исемлегендә. Аның гомуми мәйданы 8000 квадрат метрдан артып китә. Проектом предусмотрено строительство амбулаторно-онкологического центра и радиологического корпуса общей площадью 8534 квадратных метров. Ведутся работы в сегодняшний день по выносу инженерных коммуникаций. 23 июльдан 26 июльгә кадәр вируслы гепатит буенча кайнар элемтә эшли. Аның номерлары экранда бирелә. Эпидемиологлар авыруны кисәтү, дәвалауга кагылышлы сорауларга җавап бирәләр. Үзеңне һәм балаларыңны гепатиттан саклау юлларын өйрәтәләр. Бу ягышлы чир белән теләсә кем авырырга мөмкин. Шуңа күрә аның турында белеп торырга кирәк. Кайнар элемтәгә эш сәгатьләрендә шалтыратырга мөмкин. 2022 елга кагаз паспорт бирүне туктатачаклар. 2024 елга ил электрон паспортларга күчәргә тиеш дип белдерде Россия хөкүмәте башлыгы Дмитрий Медведев. Шул ук вакытта паспортларын электронга алыштырырга теләмәгән гражданнар гадәти документтан алга табада файдалана алачак. Беренче электрон паспортларны киләсе елның июлендә бирә башлаячаклар. Тышкы яктан ул машина йөртү таныклыгына охшаячак. Картада кешенең исем, фамилиясе, туган урыны һәм көне, почмакта хәрефләр һәм соннардан торган номер теркәләчәк. Шулай ук электрон паспортларда кешенең фотосурәте дә урнаштырылачак. Яңа паспортның кире ягында QR-код була. Ул өстәмә саклану чарасы буларак китерелә. Картада бер юлы паспорт, СНИЛС, машина йөртү таныклыгы кебек мөһим документлар һәм бармак эзләре булачак. Яңа паспортның гамәлдә булу вакыты 10 ел. Шәһәрдәшләрнең электрон паспортка карата фикерләре нинди, үзләреннән сорадык. Белмим, әйтәлмим, улар өчен, конечно, сложно булачак, а яшьләргә это не проблема. Ә ни өчен уларга сложно була дисез? Бөтен кешедә генә аны белеп җиткерә алмый бит инде генә. Минемчә, бик уңайлы була бу, чөнки бөтен документларда бер җирдә булачак бит. Банковская карточкада дигән, мәсәлән, паспортный данныйларда һәм теге СНИЛС дигән нәрсәсе дә бөтенесе бер карточкада була. Безнең Татарстанга килсә, мин Алла бирсә, аңа күчәр идем. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.